Selam kızlar, malalar. Sizni әкият тыңларга чакырам. Бүген мин сезгә әтисе белән улы турында әкият сөйләячәкмен. Татар халык әкияте ул. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Бер игенченең кичкенә улы була. Бөтенләй бәбәлекәй малай була әле ул. Игенче улын бик ярата икән. Улы дигәндә җанын да бирер иде менә. Әтисе иртәдән кичкә кадәр кырда эшли икән. Әз генә вакыты булдымы, тизрәк яраткан улы янына йөгерә. Ниһаять, улы үсеп тә җитә. Хәзер инде ул әнисенә менә дигән булышы була. Көннәрдән бер көнне карт игенче кырга китә. Билгеле, үзе белән улын да ала инде ул. Җилкәләренә авыр китмәннәр салып, бик озак баралар булар. Бара торгач, карт арый башлый. Ардым шул. Тез буыннары тотмый, картайылган. Булмаса, син мине улым әзрәк күтәреп бар әле. Мин әзрәк ял итәрмен, аннары үзем дә китәрмен. Егет риза була. Алар юлның күпмедер арасын узалар. Яшь игенче бөгелә, сыгыла, тузанлы юлдан атлый. Хәйләкәр карт аның җилкәсендә утыра икән. Булай күңелсез бару картны туйдыра башлый. Улым, әйт әле, нинди кышык иште ул куаклар арасыннан? Улым моны ишетмәмешкә салыша. Әтисе һаман да аңа тыңгылык бирми икән. Улым, әнә кара әле, тегендә юл читендә нинди агач үсәсең? Бу сорауларны ишетеп ачуы килеп барган егет кашларын җыерып куя. Менә булар чишмә янына килеп җитәләр. Тукта инде улым, су эчеп алыйм ди карт. Улы нәрсәдер мыгырдана һәм әтисен тутырылган капчык ыргыткан шикелле җиргә ташлый. Әмма дә ләкин тизрәк селкенә тиде улы. Әтисе улына карап тора да салкын чишмә суын эчә. Аннарысын улына булай дип әйтә. Эй, улым, мин көчле вакытта син минем җилкәмә утырып барганда, без бу елны тизрәк үтә идек дигән әтисе. Шуның өстенә мин синең барлык сорауларына җавап бирергә, теләкләреңне үтәргә өлгерә идем. Әйт әле, улым, шуны хәтерлисеңме син? Оялудан егетнең битләре уттай яна. Карт җиңел генә иттереп тора да, улына карамыйча да, тиз атлап китеп бара. Менә шулай, дусларым, өлкәннәрне хөрмәт итәргә, аларга игътибарлы булырга кирәклеген сез аңлагансыздыр инде. Ә бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.